Шушы Мөхәррәм ayında нәрсә эшләргә кирәк дигәндә, тота алсак уразаны тотабыз. Тота алмасак, бернинди куркыныч, кайгы, хәсрәт юк. Кемнең көчен инде. Шулай ук инде Коръәннәрне бик нык иттереп укыйбыз, күпме укый алган дәрәҗәдә. Кемдер бөтен Коръәнне укый, кемдер әз генә укый, кемдер ятлаганын укый. Шулай ук зикрләр, тәсбихләр, ла илаһа иллаллаһ тәһлилләрне бик күп иттереп әйтәбез, салаватларны бик күп иттереп әйтәбез. Салават иң кичкенәсе Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Иң кичкенәсе. Шуңа Аллаһумма салли аля Саййидина Мухаммад ва аля али Саййидина Мухаммад. Аллаһумма салли ва саллим аля Саййидина Мухаммад ва аля али Саййидина Мухаммад дип. Яки инде салават төнҗине, яки салават башта кубраны, нинди башка төрле, ниндине беләбез шуны. Күп-күп иттереп кабатлыйбыз. Истигъфарлар. Ни өчен без бу шушы айларны хөрмәт итәбез? Ни өчен шушындый кичәләрне, көннәрне хөрмәт итәбез? Чөнки бу кичәләрдә фәрештәләр дә шушы гамәлгә кушылалар һәм кылган кешеләрнең дугаларына кушылалар, истигъфарларына кушылалар. Ягъни җәмәгать белән булган кебек була. Бер башыбызга, ялгыз башыбызга булсак та, тирә-юнебездә Алла Тәгаләне искә төшергән кешеләр янында фәрештәләр була. Фәрештәләр безгә шаһидлык кылалар.